1 апрельдә балаларны 1 сыйныфка кабул итү кампаниясе башланды. Фораз буенча 2021 елда Татарстанда парталарга 54 528 1 сыйныф укучысы утырачак. Шуларның 19 386-сы Казанда. Тулырак киләсе язмада. Кабул итү кампаниясе 30 июньгә кадәр билгеле бер мәктәпкә беркетелгән территориядә яшәүчеләр, шулай ук өстенлекле хокукка ия булучылар өчен дәвам итәчәк. Әгәр дә якындагы мәктәп ниндидер сәбәпләр аркасында сезне канәгатьләндерми икән, һәм сез үз балагыз өчен башка районда уку йортын карагансыз икән, 6 июльгә кадәр көтәргә туры киләчәк. Мәктәп җитәкчелеге бары тик класслар тулысынча комплектланган, ягъни буш урыннар булмаган очракта гына кабул итүдән баш тартырга хокуклы. Документлар буш урыннар биткәнче, әмма 5 сентябрьдән дә соңга калмыйча кабул ителәчәк. Теләгән мәктәптә укырга теләүчеләргә караганда урын азрак булган күренеш еш күзәтелә. Мондый чиракта ата-аналарга баланы башка мәктәпкә урнаштырырга ярдәм итәргә тиешле, яшәү урыны буенча мәгариф идарәсе органнарына мөрәҗәгать итәргә кирәк. Гаризаны карау вакытларында да җитди үзгәрешләр бар. Элек 1 сыйныфка керү гариза бирелгән көннән алып бер атна дәвамында гамәлгә ашырылган. Быел мәктәп җитәкчелеге башта барлык документларны кабул итә, яңадан тикшерә һәм шуннан соң гына 3 эш көне дәвамында директор баланы 1 сыйныфка, ягъни 30 июньнән соң 1 июльдән 5 июльгә кадәр чорда кабул итү турында боерык чыгара. Бу мәктәп караган участокларда яшәгән гаиләләргә һәм балаларны укырга кабул иткәндә өстенлеккә ия булганнарга гына кагыла. Теманы дәвам итәбез. 1 сыйныфка баручы укучыларның ата-аналарыннан Татарстан Республикасы Мәгариф һәм фән министрлыгына күп санлы сораулар килүе сәбәпле кайнар линия эшли. 1 сыйныфка керү буенча барлык сорауларны сәгать иртәнге 9-дан кичке 6-га кадәр экранда күрсәтелгән телефон номерлары буенча шалтыратып бирергә мөмкин.